сезгә. Тормыш тәҗрибәм турында шаһитлек итеп һәм изге язмага нигезләнгән рухи нәсихәтләр белән сезне фатихаларга телим, кадерле дуслар. Бүген мин сезгә йөрәктәге путлар һәм аларга кешенең ничек табынуы турында сөйлисем килә. Пут русчасы идол. Бу сүзне мөгаен кайберәүләр аңламыйдыр да. Изге язманы укыганчы мин дә белми идем. Пут ул ялган Алла дигән сүз. Үзегезгә бер нинди путсын ясамагыз, аларга табынмагыз дип кисәтә Аллаһы Муса аша кешеләргә биргән 10 әмрендә. Димәк, чын Алла бар һәм ялган Аллалар бар. Чын Алла ул җирне, күкне, диңгезләрне һәм аларны тутырып торучы бар нәрсәне һәм бар җан иясен, һәм без кешеләрне бар итүче, тудыручы, яшәтүче, идара итүче, саклаучы, ярдәм итүче, коткаручы, вакыт җиткәч үтерүче һәм мәңгелектә терелтеп үзе каршына җавапка бастыручы, тиңе юк чиксез кодрәт иясе. Чынында бер генә хак Аллаһы Тәгалә бар. Ялган Аллалар кемнәр соң алар? Ялган Аллалар, алар кеше уйлап чыгарган нәрсәләр. Куркыныч килгәндә сакласыннар дип, алардан төрле ярдәм, уңыш, сауыгу, бәхет өмет итеп, кешеләр борынгы заманнардан ук агачтан, таштан яки алтыннан төрле путсыннар, кеше яки хайван һәйкәлләре ясап, аларны Алла итеп табынганнар. Мәҗүси халыкларның кояш алласы, күк алихәсе, сугыш алласы, җимеш китерү алласы, мәхәббәт ләззәт алихәсе һәм башка күп аллалары булган. Мәсәлән, мәҗүсиләр арасында гомер кичергән Исраил халкы Мисыр куллыгыннан Аллаһы аларны чыгарганнан соң, алтын бозаусыны ясап, аны бу безне коткаручы Аллабыз дип табынган. Кешеләр күп мәртәбәләр шундый җирәнгеч нәрсәләргә табынып, Аллаһының ачуын китергәннәр, аны рәнҗеткәннәр. Ләкин куеп ясаган сыннар белән генә түгел, без гөнаһлы бәндәләр, үзебезнең йөрәгебездә дә ялган Аллалар булдырып, аларга табынып, изге Аллаһыны соңга сукмыйбыз, аны рәнҗетәбез икән. Беренче кешеләр, Адәм белән Хава, үзләренчә, үзләре дөрес дип исәпләгәнчә яшәргә теләп, Аллаһы әмренә буйсынмыйча, тәкәбберлек гөнаһына кергәннәр. Алла, безгә сиңа буйсынып яшәргә теләмибез. Яхшылык белән яманлыкны без үзебездә, синнән башка да беләбез, дигәнне аңлаткан аларның бу гамәле. Шулай беренче кешеләрдә мин-минлелек гөнаһы яралган һәм алар аша җанны тамукка илтүче бу вирус туачак барлык кешеләргә дә күчкән. Мин үзем беләм ничек яшәргә дип, үзеңчә яшәү, үзеңне икенче Алла кебек тоту, үзеңә табыну була да инде ул. Һәр кешенең йөрәгендә яшәүче иң зур ялган Алла нәкъ менә шушы мин-минлелек путы инде. Башка барлык путлар шушы мин-минлелек путыннан туганнар. Мәсәлән, кеше ни өчен наркотик, аракы, секс, күңел ачулар, уен-көлкеләр аша ләззәт путына табына? Чөнки үзенә, үзенең миненә рәхәтлек, канәгатьлек, юаныч, шатлык китерергә бик нык теләгәнгә. Әлбәттә, кеше шатлыклар, рәхәтлекләр кичерергә тиеш. Аллаһы безне шулай яраткан. Ләкин, әгәр шатлык, рәхәтлек табу кеше тормышының иң зур максатына, иң теләгән нәрсәсенә әйләнә икән, ул чакта, димәк, кеше ләззәт путы белән үзен иркәли, үзенең мин путына табына. Нинди ялган Аллаларга табынганымны мин табынуның нәрсә икәнен аңлаганнан соң белдем. Нәрсә соң ул табыну? Табыну ул
Кемнедер яки нәрсәнедер бар нәрсәдән үстен күреп кадерләү, соклану, ярату, аңарда җаныңа рәхәтлек табу, аның аша шатлыклар кичерү, аңа омтылу, аны көтүп, сагынып тору, аңа вакытыңны, көчүңне, байлыкларыңны сарыф итү, хыялларыңны аның белән бәйләү, аңа өметләнү, аңа күңелең бирү, аңардан бик нык бәйле булу, аннан башка ям тапмау, аңа иярү, аңа таяну, үзеңне аңа багышлау. Мәсәлән, күп кешеләр өчен сөйгән ярлары аларның алласы, путы. Чөнки аңарда гына сөенеч, рәхәтлек, юаныч табалар. Аның белән сокланалар, аннан башка ям тапмыйлар. Күңелләре гел аны эзли, аны сагына, аңа омтыла, аны кадерли, аны сөя. Bütün уйларын, вакытларын, көчләрен аңа багышлыйлар. Кыскасы, аңа табыналар. Миллионлаган мәхәббәт җырлары аша җырчылар шул мәхәббәт ләззәт алласын данлыйлар. Кеше нәрсәне генә путка әйләндерми. Күпләр өчен балалары яки оныклары путка әйләнә. Кем өчендер эте, кем өчендер аты, машинасы, кемдер өчен эше пут. Күпләрнең йөрәгендә күңел ачу, байлык, дан, мактау, дәрәҗә, кеше фикереннән курку путлары яши. Йөрәгегездә нинди путлар яшәгәнен белергә телисезме? Менә сезгә тест. Кемдер сезнең йөрәк парагыз, күз нурыгыз, шатлык чыганагыгыз булса, шул сезнең йөрәгегездәге Аллагыз. Кемнәндер башка тормышыгызны күз алдына да китерә алмасагыз, аны югалтудан котыгыз очып торса, бу сезнең Аллагыз. Кулларыгыз булдырган нәрсәләргә гел сокланырга яратсагыз, бу сезнең йөрәгегездәге пут, ялган Алла була. Әгәр сез нәрсәдәндер яки кемнәндер көчле бәйлелектә булсагыз, бу да сезнең путыгыз. Мәсәлән, хәзерге заманда иң киң таралган пут телефон һәм компьютер. Бигрәк тә яшьләр телефонсыз ярты сәгатьтә тора алмыйлар. Күзләре текәлгән шул путка, биреккәннәр, киреп киткәннәр шуңа bütün уйлары, bütün акыллары, тәннәре белән. Йөргәндә дә, утырганда да, ашаганда да аерыла алмыйлар. Шул кадәр бәйләнгәннәр. Сезнең белән дә шулай түгелме? Тормышыгызның иң беренче, иң мөһим урынына куеп, Алладан артык яраткан, җаныгызга рәхәтлек китерүче шул кадерле кешеләр, әйберләр яки шөгыльләр йөрәктәге путлар була да инде. Путка табынучы чын Аллага табына алмый. Чөнки путлар һәм путка табынучылар Аллаһы өчен җирәнгеч. Бердән-бер хакыйкый Аллаһыга табына башлау өчен үзеңнең минеңнән һәм аңардан туган башка путлардан ваз кичәргә, аларны калдырырга кирәк. Ничек була соң ул үзеңнең минеңнән ваз кичү? Мин путыннан ваз кичү ул Аллаһының сүзләренә каршы килә торган фикерләреңнән, теләкләреңнән, гадәтләреңнән, гамәлләреңнән, тәртибеңнән, карашларыңнан, мөнәсәбәтләреңнән ваз кичү. Көн сайын Аллаһының сүзләрен өйрәнеп, фикерләү рәвешеңне ул кушканча үзгәртү, гайсәгә иярү, аның әмерләренә буйсынып яши башлау. Хөрмәтле дуслар, Ходай насыйп итсә, киләсе чыгышымда гаиләдә ничек чын мәхәббәткә ия булу турында сөйләргә телим. Җаннарыгыз тамукка китмәсен өчен, йөрәгегездәге мин путыннан ваз кичеп, бердән-бер Аллаһыга борылыгыз, аңа иярегез, аңа беркегез, аны яратыгыз. Шул чакта сез Раббыда тынычлык, юаныч, шатлык һәм чын бәхет табарсыз. Амин.